Марсель Бакиров Мөслим авылында укытучылар гаиләсендә дөньяга килә. Халык телендә «Әт-Тыкрыгы» дип йөртелүче, ягъни Пушкин урамының Акъяры буенда урнашкан 10нчы йортында аның балачак еллары уза. Әлеге йортка элмә такта кую чарасында катнашып, ул үзе дә дулкынлануын яшермәде. Безнең Мөслим районында шулай татарны матур иттереп, тәрбияләп үстерә белә. Талантлар районы, талантлар үзәге бу. Һәм шушында туып үскәнемнән мин бик шатмын. Һәм минем шушындай шатлыгымны уртаклашырга килгәннәрегез өчен, шунда катнашуыгыз өчен, шулай өчен күңелемнән рәхмәтемне белдерәм. Район башлыгы Альберт Хужин Мөслим җирендә шундый олпат шәхесләр туып үсүенә горурланып яшибез диде. Шулык буйларында уйнап җиргән баланы, әйме кем уйлаган шундый дәрәҗәләргә җитешер дип. Шуңа күрә бөтен мөмкинлекләр дә ачык, талант үз-үзенә юл табадыр инде ул күрәсең. Юбилейны язучылар, сәнгать эшлеклеләре дә котлады. Казан һәм Ерчалы шәһәрләренә кайткан кунаклар аның хезмәтен зурлау, хөрмәтләү сүзләрен җиткерделәр. Салмак яшәп, салмак иҗат итеп, саллы әсәрләр, саллы хезмәтләр тудырган галим безнең менә бу Мөслимнең генә түгел, Татарстанның гына түгел, менә татар дөньясының менә бу зур галим дәрәҗәсенә ирешкән шәхесебез безнең. Менә аны инде ничекенә әйтсәңдә теге милләтпәрвәр шәхес безнең, халкыбызның олы фидакарь заты. Марсель Авитин танылган галимебез, зур уңышларга ирешкән кеше, үз кеше белән, үз белеме белән дип әйтик. Ул минем укытучымда, миңа бик якын кеше дип әйтәсем килә. Аннан дәресләр алу инде ул һәрбер кеше өчен зур бәхеттер дип әйтәм. Пушкин урамындагы 10нчы йорт һәр вакыт мөслимләргә биредә республикабыздагы иң күренекле галим, профессор Марсель Бакиров яшәп киткәнлеген хәтерләтеп торачак. Чара кич белән район мәдәният йортында дәвам итте. Фойега килеп керүгә ул кунакларны Марсель Бакировның истәлек фотоларыннан күргәзмә каршы алды. Мәдәният йортының 3нче катында урнашкан татар әдәбиятында һәм сәнгатендә Мөслимләр музеенда Марсель Бакировка багышланган бүлек тә ачылды. Бүлекнең ачылышында юбилярыбыз үзе дә катнашты. Безнең Мөслим ягы бит инде ул татарлыкны саклый торган як, талантлар ягы. Алар шул кадәр матур итеп сөйлиләр, үзләренең теләкләрен, үзләренең киңәшләрен шул кадәр матур итеп әйтәләр. Рәхмәт Мөслимнәргә, русча әйткәндә так держать. 1000нчы Мөслим беренче урынга килгән икән, моннан соң да шулай булып яшәр ул. Юбилей кичәсендә бик күп күренекле якташларыбыз, язучылар, фән һәм сәнгать әһелләре дә катнашты. Сәхнәгә күтәрелгән район башлыгы Альберт Хужин Марсель Бакировны районыбыз горурлыгы дип билгеләп үтте. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының баш референты шагыйрә Шәмсия Җиһангирова Марсель Бакировка конгрессның истәлек бүләген тапшырды. Төрле зур залларда Марсель Хәйрнасулы Бакиров дигән фамилияны һәр чак әйтеп торганнарын үзем хәтерләмим, һәм әйтмиләр дә. Ул тыйнак кеше. Һәм без шундыйрак заманда яшибез хәзер. Үзең шәшрәп чыгып алдан йөрмәсәң, сине онытып та куюлар бар. Ләкин шушы Марсель абыйның юбилее ышанмассыз, менә Казанны шаулатты. Юбилей кичәсендә Марсель Бакировның бүген үзләре профессор булган укучылары да катнашты. Минем өчен Марсель абый әйткәнемчә, ул остаз, ул коллега, ул минем мәңгелек шундый юл күрсәтүчем дип тә әйтергә кирәк. Марсель ага Казан федераль университетында бик узак еллар укыта һәм бүген дә безнең арада яшь коллегалар, студентлар арасында һәм мөгаен аның менә шушы илһам тулы күңелле, фәнгә ашкынган күңелле, ул шушы студентлар арасында алган хис-тойгылардан да килә торгандыр. Сәхнәгә күтәрелгән һәр кунак Марсель абыйның берсеннән-берсе матур сыйфатларын билгеләп үттеләр. Татар галиме Марсель Бакировның хезмәтләренең илебезнең генә түгел, бөтен дөнья фәнен әйдәп баручысы диделәр. Үзенең хезмәтләре белән Европа дәрәҗәсенә үк менеп җиткән галим, профессор, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия Федерациясының гуманитар фәннәр академиясе академигы Марсель Бакиров һәр вакыт безнеке, Мөслимнеке. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.